Көзілі күнел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Кешегі тарих, келешек табышмақ, бүгінгі бөлек деген бір бүйік. Шыншынында да бүгінгегіз хайырлы, матур сәғатлер білен болсын. Туған тел долқынарына келенгенсіз. Бүгінгі көзге көз қарашып тапшыруының шираттағы шығарылышын Қазан шәһәрінен тәқдим етәбіз. Мен аның авторы һәм алып барушысы Зифа Нагаева. Хайырлы сәғатта deyip індәшәм сезгә һәм бүгінгі қонақларыма. Саулармысыз? Исәнмесез. Танып та алды біздің тамаша қылышыларыбыз. Татарстанның халық, Башқұртстанның атқазанған артисті Гүзәл Уразова. Татарстанның һәм Башқұртстанның атқазанған артисті Илдар Хакимов. Йылдызлы ғаилә, матур пар. Бүгін шығарылышыбызны бизәүчеләр икәнен күреп, моңа инанып та торасыз. Кәйфләрегез шәптер дип уйлыймын, йөзләрегез яқты. Инде дә 15 ел сәхнәдә дип игълан иттек. 16 елында ваклап китеп барасыз. Аругына еллар үтеп дияргә кирәк. Күп әйберләр Гүзәл Илдар кырыс заманбыз дип зарланулардан тора. Гаҗәпләнәбез, аптырыйбыз. Авырлыклар күп дип, кыенлыклар, кайгыларны күбрәк алга чыгаручылар бар. Шулай да мин бүген әйтер идем, соклана торган нәрсәләрдә бик күптән күп. Мәсәлән әйтик, табигать, йылдызлар, ай, кояш, матур парлар, сезнең кебек сөйгән ярлар һәм шуларның бер пары. Рәхәтләнеп бер сөйләшеп утырыйк әле сезнең белән. Искитмәле матур чара алдыннан зур, масштаблы, киң күләм даирәгә билгеле булып яңгырап тора. Нефть аренасы һәм Уфа арена сәхнәләрендә майдан тоту алдыннансыз. Үзегезгә шундый кыюлык алып, борчылу да, дулкынлану да юк түгелдер. Әйдәле якынлаштырыйк әле. Максатка ярашлы фикерләрне, чорнап куйган ниятләрен, бу концертлар алдыннан булган уйларын безгә бәян итеп бирсеннәр әле. Ничек башлангычы булды? Ничек карар кылдыгыз? Нинди максатлар алга куелды? Сезнең тапшыруыгызны бик яратып карыйбыз. Үзенә башка шундый ихлас, шундый бой барган тапшыруыгызны карап, әлбәттә гел соклана идек. Аллага шөкер, менә бүгенге көндә сезнең белән күрешү бәхете тәтеде. Инде менә 15 ел тормыш иҗатыбыздан соң без Гүзәл белән утырып уйлап, бик зур масштаблы Кремльдә концерт уздырган идек. Шушы чарадан соң әлбәттә шушы концертыбызның дәвамын булуын сорадылар зур шәһәрләрдә. Әлбәттә яраткан зур шәһәрләребез, безнең Казаныбыз һәм яраткан Уфабыз моңа лаек һәм без шушы карарны кылып, менә Аллага тапшырып, шушы масштаблы концертларыбыз алдыннан хәзер менә сезнең белән күрештек. Авылдан килгән вакыттарда кем уйлаган инде мондый зур чараларда, концертларда шушы хәтлем халык җыелып миңа шулай алкышларлар дип аны гомергә күз алга да китермәгән идем. Ләкин Кремль концертын, Кремль сәхнәсенә килеп баскач инде мин чын мәгънәсендә үземне бәхетле итеп хис иттем. Чөнки шушы халык, алар барысы да безне яратып, теләп килгәннәр шушы концертка. Инде бу матурлыктан алда гына дип әйтәсе килә. Ике республикага да рәхмәтле булып, шундый матур, лаеклы, халык тарафыннан танылган исемнәргә лаеклы булдыгыз. Бу урында халык исеменнән дә, сезне яраткан тамашачылар исеменнән дә, хөкүмәтләребезгә дә рәхмәт әйтеп үтәсе килә. Рөхсәттер дип уйлыймын. Гүзәл, 15 ел дәвамында
Зөһрә апагыз әйтмешли, сез бу дәрәҗәне, бу биеклекне бергәләп булдырдыгыз. Илдарга карап әйтәсе килә. Илдар, ир егетләрне хатынны хатын иткән дип әллә күпме аның арты мәкалләр белән гел матур итеп әйтемнәр белән байтып киләләр. Шуларның берсен әйтеп үтәсе килә сиңа карап. Булай дип әйткәннәр. Ишкәкләрне ишә белмәсәң, көймәне алыштырудан файда юк дигәннәр. Кайбер артистлар сәхнәләрдә эзләнеп, романтика юлларыннан гаиләләр таркалып, айрым китеп караучыларыбыз да булды. Кайберләр ялгыз җырда, хатын-кыз үз тавышы белән, ир-ат үз тавышы белән. Сезгә шундый бәхет Аллаһ Тәгалә биргән икегездән. Бу синнән тора, күпчелек, гүзәлнең туганнан, дәрәҗәсе үскәннән бирле килгән моңы сагында булган Илдар, әйтергә кирәк горурланып, бүген инде ул җырчы Илдар, тормыш иптәше генә түгел, төркемнең, Гүзәл Уразова төркеменең төптән җигелеп тартучы директоры, шулай әйтсәм дөрес буладыр, һәм продюсеры дип әйтәсе килә. Ирне Бу- ириткәндә хатын Әйе. Кәндә хатын. җир- Бу хакта син ни әйтер идең? күпчәнле сораулар туа. Ә менә нишләп Илдар нәзерәк күрсәтәләр, нишләп әз җырлый, нишләп алай, нишләп булай дигән сораулар була. Мин менә тамашачыларның турыдан торышу сорауларына җавап бирәсе килә. Бу инде беренчедән ярату, хөрмәт итү, икенчедән мин инде бик күп вазифаларны башкарам. Ул теге безнең үзебезнең инде кухнябыз, ләкин шуңа карамастан әйтәсе килә, Гүзәлнең менә җырлары, иҗаты, менә шушы оештыру мәсьәләләре белән нинди дәрәҗәдә миңа да шөгыльләнергә туры килә һәм мин бу эшемне бик яратып башкарам. Шуңа күрә мин Гүзәлнең әз генә булса да, зур булса да, нинди булса да менә уңышларына һәрвакыт сөенәм, килеп чыкмаса шулай ук көенәм. Шуңа күрә дөрес ниндидер бер-береңне аңлау, фикерләү, приоритет булырга тиештер дип уйлыйм инде мин. Сандугашта барын тапмый, талларга оя кырмый, мәхәббәт улы кабынырга, рөхсәтә сорап тормый. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең, көннәремне сөю назына төрдең. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең, көннәремне сөю назына төрдең. Гүзәлгә борылыйга әле бу минутларда. Ай, горурланып рәхәт кичереп утыра торган шундай беренче минутлардан яратып киттем. Кыстыга да куркып торам. Мин инде күз тидерергә куркамын. Шулкадәр алар белән очрашканда мөрәҗәгать итәләр әзерлек барышында тапшыруга җаным, берсе икенчесенә җаным. Ай, искә төшерделәр, әллә кайларда югалып, адашып йөргән без олырак буын вәкилләренә хәтердә генә сакланган сүзләр килеп чыга кайбер вакыт. Шуларның берсе белән очрашырга туры килде. Гүзәл, син шундый матур иттереп тасвирлагансың Илдарны. Бер урында, бер тәңгәлдә әтием асыл ир-ат затларының берсе. Һәм анарда булган сыйфатларның күбесен Илдарда күреп, мин бик бәхетлемен. Ә менә сиңа да сүз бирегәр шул тарафтан. Илдар кем ул синең тормышыңда, язмышыңда? Әнә ул синең турыда ничек матур итеп китте, әйтеп. Ул минем беренче һәм соңгы мәхәббәтем. Мин шул хәтлем яратып кияүгә чыктым аңарга. Беренче күрешүдән үк аңладык. Гомер буе без таныш булганбыз кебек, гомер буе без кайчандыр сөйләшеп йөргән кебек. Икебез бер-беребезне тапкач, шундук ул да аңлагандыр инде күрәсең. Миндә нишләптер эчтән сиземләдем. Менә шул көннән башлап без инде бер-беребез белән гомеребезне үткәрербез дигән нәтиҗә килгәндер икебезгә дә барлык. Шуннан соң күп тә вакыт үтмәде. Булган булмаган акчаларын җыеп, җаныкаем каяндыр балдаклар алып миңа тәкъдим эшләде инде. 31 декабрь көнне. Менә тәмле җиреннән Зифана Гаева алды да китте диярләр. Ә күрешү, ә танышу. Сезнең инде икегез дә сез шул хәтта теремек бала булып үскәнсез. Минем ишетүләрем, белешмәләр алуларым, спорт яраткан Илдар. Кечкенәдән йөгерүем ул чаңгыларда, ама аннары үзешмәкәр түгәрәкләр. Һәр икегездә дә син биергә бик яраткансың, җырларга бик яраткансың. Дөрес әйтәмме? Мин үзем дә спорт кешесе, спортны бик яратам. Әле дә күренеп тора. Хәзер инде спорт күбрәк 24 сәгать буена
Ул сәхнәдә дә артыннан инде. йөгерү һәм Әйе. сәхнәдәге шушы кадәрлек фитнес клуб анда синең өчен. шулай. Һәм инде Мин үзем теннис ярата идем, баскетбол, волейбол. Гомумән спортзалдан чыкмый идек инде балачак чагында. Музыка белән дә шөгыльләндем. Музыка мәктәбендә укыдым 7 ел. 11 классны инде аны. Бер сүзсез укыдык бит инде. Шуңа күрә кайда нинди хәрәкәт бар, без шунда булырга тырыштым инде. Илдар белән кайда таныштык Гүзәл? Илдар белән без таныштык Казанда. Мин беренче күрдем инде аны. Ул мине күрмәгән әле ул вакытта. Ул концертта чыгыш ясый иде. Салават Фатхетдинов концертларында. Ул инде аның Танышу чалыда булды. танышу соңрак булды. Илдар мине беренче радиодалар ишетеп белсә, мин аны инде беренчедән күрдем, ә ул мине ишетеп кенә белсә, безнең беренче очрашу инде танышу чаллыда булды. Очраклы рәвештә мин кирип килә идем, алар чыгып киләләр бер җегет белән, баянис җегет белән базарга китеп барган чаклары булган. Берәр кием алырга дип гастрольгә чыгар алдыннан. Ә без инде гастрольгә иртә чыгабыз дигән көнне шунда җыелышабыз инде барыбыз да. Ул очраклы рәвештә булды. Шуннан танышып киттек. Күрешкәч тә, танышкач та ниндидер искра булгандыр инде. Әйе. Миңа әти шул хатын күп тәрбия бирде. Беренче бала буларак мин эш күреп үстем инде һәрвакыт мин аның малае кебек булдым һәрвакыт. Шүкеш тотып артыннан йөри торган идем. Һәрвакыт ярдәм итә торган идем. Өйдә нинди эш булса да. Шуңа күрә әти минем өчен һәрвакыт үрнәк кеше булды. Беренчедән ул инде дөрес тәрбия дә бирә белде безгә. Әни инде йомшак яклап, әти инде кайвакыт катыгы, кырыс та итеп куя торган мизгелләре бар, ләкин мин аңа һәрвакыт рәхмәтлемен. Чөнки булгандыр инде балачакны бит инде аны зрәк тәрбиялисе бар. Кирәк чакта миңа әйтте: "Кызым, анда алай эшләмә, анда барма, сиңа алай кирәкмәс" дип, кирәк вакытында шулай дөрес юлга мине юнәлтеп, менә мин Казанга килеп эләгүем дә әтинең сүзсез булмады безнең. Менә кирәк чакта ул әйтте, ә менә минем теләк булган чакта ул юк димәде. Шуңа күрә мин һәрвакыт рәхмәтлемен. Мин инде Илдарда ничектер үземнең әтиемне дә күрәм. Чөнки ул инде дөрес сүзле, тугры сүзле, һәм дә инде аның янәшәсендә миңа һәрвакыт ничектер менә стена кырыенда басып торам. Мин бер вакытта җыгылмасмын төсле. Урыс халкы замужем ди, без аркаланып яшәү дибез. Аркаланып тора торган иптәш. Гүзәлдә иң таяна торган сыйфатлары, иң сиңа менә еллар үткәч тә һаман кадерле булган сыйфатлар нинди икән, Илдар? Гомумән аның миңа карата мәхәббәте, ихтирамы, игътибары, ышанычлы тормыш юлдашым минем. Ышанычлы, ни өчен дигәндә, иң беренче ышаныч булга тиеш. Кешегә ышаныч булмаса, ни планлаштырып була, ни эшләп була бу дөньяда. Синең былым, иң матур бер җырым, күңелем түрендә өзелде бер кылым. Синең былым, иң матур бер җырым, күңелем түрендә өзелде бер кылым. Еллар кергән арага, син аларга карама. Шул ярату җанымда алыштырмам яңага. Без барча сезнең иҗатыгызны яратканнар, сөендек. Ике кыз бәбидән соң малай алып кайттыгыз. Әйдәгез әле шул хакта. Бик көтеп алынган балаларыбыз өчесе дә. Беренчесе тугач инде без шул хатын куандык, сөендек. Ну, булды инде теге ир кешегә һәрвакыт теге малай тор төследер инде, ләкин ул кызларны тагы да ныграк ярата. Миннән дә ныграк ярата ул балаларны, кызларны. Улым тугач инде бигрәк тә шатландык инде, чөнки төпчек без инде ничектер көтеп алынган улыбыз, кызларыбыз. Бер бала юк бала диләр, ике бала, бер бала дип шулай теге әйтемнәр бар бит инде, ул әби бабайлар да сөйләгән. Шуңа күрә мин кимендә 3 бала була дип уйлап йөри торган идем инде. Безнең гаиләдә дә шулай булыр дип. Интервьюда әле миңа кияүгә чыккач та Чыкканча кадәрме бар интервьюсы, сезнең ничә бала булыр дип уйлыйсыз дигәч, мин 3 бала булыр дип уйлыйм дип әйткән булган. Ничектер теге Һәм шоялык
Шаялыкта да Шундый кыюлык ул Ходай Тәгаләгә вакытта. рәхмәт, Бит инде әлбәттә. уйласаң, җырлап, сәнгать юлыннан киткән кеше, әйтәләр бит, карьера диләр, үсеш. Әйе. Күп кеше берәүлә генә торып кала, шуңа күрә Бик көтеп алдык без балаларны. Икенчесе белән беренчесенең арасы зуррак булса да, ләкин ул инде комачауламады. Өченчесендә шундук менә алар инде бер-берсенә иптәш булып үсәләр, Камила белән Самир. Әйтәсем килә, бу балалар барсы да үз бәхетләре белән тудылар, үз вакытларындадыр дип уйлыйм мин. Без инде беренчесен бала тугачнан соң аны күрергә дә өлгермәдек, дөресен әйткәндә. Һәрвакыт тәгәрмәч өстендә, һәрвакыт гастрольләр, ул вакыт инде бигрәк тә елына 250-дән артык концерт инде ул безнең һәрвакыт инде ул. Аннан да бәлки артып киткән чаклары булгандыр. Көненә 2-3 концерт биргән чагы да булды. Җылады дип тә әйтмиләр. Ләкин җылаган чаклары булса да. Шуңа ничектер без балаларыбызга гомер бирәсе килде. Алар бәхетле булсыннар, безнең балалар булырга тиеш дип ничектер шулай яшәдек инде. аннары менә беләбез, бәбиләрне күзәтеп торабыз бит инде диләр инде. Иң ничек дип әйтим инде, минем үземә дә кызыклы җире. Барыбер бер кыз туган, шатлык, әйе, беренчесе кем булса да, икенчесе ярый. Булсын ике кыз, әмма өченчесе кемдер үзи үткәндә күрә бит инде. Кемдер кашандыр бәбине алып кайтканда гына белә. Балалар табу йортында. Беренче реакция дип әйтикме, беренче мөнәсәбәт шушы синең әйтү. Нишләде бу? Бу шәп Ну, мин ул әти. Мин инде бөтен нәрсәне видеога төшерергә ярата идем. Минем нидер хобби бала чагымнан калган. 7нче класста, 8нче класстамы әти белән әнидән сорадым. Камера алыйк әле зинһар дип. Шушы минем нидер хоббим калды һәм мин барлык мизгелләрне төшереп бара идем. Шуннан инде мин әйтәм, җаваплы мизгел, беренче бала белән барабыз. Үзегә карага, кем икән врач үзе шәхсән әйтеп бирәчәк бит инде. Бардык, төшердек, кыз дип әйттеләр. Икенче тапкыр бардык. Икенче бала белән. Камера белән барам. Кыз дип әйтәләр бит инде. Әйтәм, яхшы. Өченче бала белән шулай булды. Гастрольләрдән кайттык, Казанда. Әйтәм, бу ел алып бармыйм әле мин. Бу булды 7 март. 7 Камера сиңа мартта. камера. Үзем генә бардым. Мин 8 мартка Гүзәлгә бүләк эзләп бирим. Мин әйтәм, җаен таптым. Гүзәл бара үзигә, ярый, мин әйтәм, мин бүләк эзлим. Ни өчен дигәндә, без 9 көнне тагын китә идек концертка. Хәзер мин әйтәм, ладно, мин бүләк эзләп бирим. Гүзәл үзидә миңа шалтыратты да, җаным ди. Безнең малай булачак дип әйтеп җибәрү булды. Мин кычкырып та җибәрдем шул магазинда. Ура дип. Ну, ничек мин читтән караганда мин ничек тоелганмындыр белмим, әлбәттә. Ну, минем шатлык хисләре инде күзләремә дә килде. Үзең белән идарә итә торган чак түгел инде. Әйе, онытылган. Хәзер бит инде өйгә кайтып җитешәсе бар бит әле. Әле күрешмәгән. Мин син куя дим. Син кая дип булмый. Мин монда ди. Мәйтәм, әйдә, куя мин. Мин ул больницадан куядыр, миңа табан килә, мин аңа табан. Без мин таксидамы, мин машинада, Гүзәл таксидамы, ничектер килдек инде. Куядыр без очраштык синең белән. Булакта ЖД вокзал тирәсендә куядыр. Кайтып җитешә. Күрештек тә, шунда кочаклашып, җылаштык та, шатланып көлештек тә инде. Карап торгач, читтән генә бер сандугач булып, сыерчык Шулай булып. булдымы? Машиналар булай үтеп китәләр, без уртасына бастык. Үлән гит сагышларымны, минем бәхет булыр синеке. Үзгәртсәң язмышларымны, синең бәхет булыр минеке. Син генә яшә йөрәгемдә, син бары, син генә яшә күңелемдә. Мин генә яшим йөрәгемдә, мин бары, мин генә яшим күңелемдә. Балаларны калдырып китү Гүзәл иң җанны үзгәне була торгандыр Илдарында. Шулай. Син дә ул яктан әти-әниләр ярдәме дип ишетәм мин инде. Ул хакта да әйтмәм мөмкин түгел. Рәхмәтләр яусын дип әйтәсе килә. Ике яктан да әти-әниләрегез, иҗатыгыз өчен җан атып торучыларыгыздыр. Бүгенге көндә дә инде балаларның тынычлыгы, иминлеге сагында да. Шулай бит Гүзәл, ни әйтерсең? Шулай, ни әйтермен? Монда сүз юк, монда минем әти-әниләрем, аларга мең рәхмәтем, мин башыям һәрвакыт. Тамашачылар исеменнән бездә рәхмәт әйтик әле. Тапшыруны карасалар. Халык өчен хезмәттәге балаларыгыз шул кадәрлек рәхәттә сез барына озак еллар. Озак яшә әнкәй, озак яшә әткәй дип җырларлык булсыннар Амин. киләчәктә дә. Гүзәл, сораулар күп, шуңа күрә инде менә Иллари турында, шунда ук балалар турында сөйләшкәндә
әле анда, әле монда гына җырлый дип әйтәләр иде. Үзегез дә бик ул кадәрле күп төрмәдегез, бүрттермәдегез ул баланың. Мин әле бу аралыкта гына бу зур майданга чыгышка әзерләнгән чыгышларын Инстаграмда гына тыңлап күреп, гомумән миңа да әйтүчеләр, син ишеттеңме, үзең кирип тыңладыңмы диючеләрем булды. Чөнки фанатларның берсе мин үзем дә сезнең җырларга искитмәле тавыш һәм шул тавышның ахырында мин ишетәм, әни, укуым бар, әти. Мин әле уйлармын, алда әле мин җырчы гына булам дигән сүз түгел, бу хакта Илдар. Безнең Казанда проектлар булган иде, балалар белән чыгыш ясау проектында. Елларын чакырып, шул вакытны җырлап, Кичерәк вакытта. кичкенәрәк чагында. Аннары бер ара ул үсә башлады, бераз тавыш үзгәрә башлады. Шуңа күрә без тавыш үзгәргән вакытны игътибар итмәдек, бер 5-6 ел вакыт узып та киткән, сизелми. Бер ара мин студиягә барганда кызым әйтәм, туктале әйтәм, син ничегрәк микән тавышың хәзер дип. Искә төште дә кертеп җырлатып карага булдык, җырлатып караган идек. Мин бераз үзем дә шаккаттым инде тавышына. Шулай итеп аны яздырып, гомумән җырга йөрми, бер каяда барганы да юк, йөргәне дә юк. Без бирегә дә куркабыз, ни өчен дигәндә кемгә ләгә бит тавыш. Табигый тавыш. Табигый тавыш Бозылып китә күрмәсен өчен әле бар бит вакыт. Хезмәтегез бик катмарлы кыен. Шулай ук синең фотосурәтләрне, әңгәмәләреңне караштырганда гүзәл 3тә бер карыйм, сәгать 3тә син алгансың блокнот, утырасың, әле ятмадык әле. Гадәти хәл кебек сөйләшәсез Илдар белән, графикларны карыйсыз бергә. Әле менә концертлардан кайткач та димәк, сез шулай утырып, икәү барчасында иртәгәсене көнгә булганын, киләчәген булганын менә шулай итеп, йокламыйча да хәтта шулай утыра торгансыз. Тыгыз графиклардан арып китәм кайчак дигән фикеремне дә ишетеп калдым монсы хакында. Мин үз эшемне бигрәк яратып эшлим. Шуңа килде. Шуңардан башлыйсым килә җавабымны. Әлбәттә, мин илһамланып көч алам шушы кадерле тамашачылардан, шушы залларда утырган. Соңрак ул арулар, талулар сизелми дә башлый. Менә минем өчен бүгенге көндә төнге 3тә кайтып, рәхәтләнеп чәй ичеп, ашау һәм планлаштыру ул инде ничектер гадәти күренеш кебек. Кай вакыт сәгатендә карармыйбыз, төн җиткәнендә аңламыйбыз, йокларга икәнендә аңламыйбыз. Әлбәттә аңлашыла, чөнки бүген графигыбыз тыгыз, әле без сезон эшлибез, әле менә зур концертларыбыз тора алда. Шуңа күрә график шундыйрак. Ләкин без инде өмет итәбез, Алла бирсә, бер май айларында, бер 2 елга бер тапкыр каяда булса барып, балалар белән ял итеп килербез дигән өмет бар инде бездә. Көзге миләшләр, тулган тәлгәшләр, әйтерсең алар миңа тиңдәшләр. Йөрим исереп, тулып хисемнән, хисне йөгәнләү килмәс көчемнән. Көзге ярату, көзге мәхәббәт, сөйгән җаннарда булмас хыянәт. Көзге булса да кайнар назларым, кире кайтарды яшьлек язларым. Бер матур атлап килешең күз алдында тора. Инстаграмда күрдем мин аны кабат-кабат карадым. Моңлы җырың алдыннан акрын гына киләсең. Мин үзем дә уйга калдым, кайышландым инде. Булды, төрле чагы, дөрестлеге, агы карасы һәм дөрес кенә юлларын әйтеп бирә алмам. Ләкин шул кадәр уйландыра. Бу үзеңнең йөрәгеңдә булган, гамәлгә чыгарылган хисләрме? Әйе, үземнең йөрәктә булган хисләр, чөнки соңгы вакыт менә шушы социаль челтәрләр барлыкка килгәннән соң миңа калса, кешенең бер-берсенә карата шуның аркасындамы соң мөнәсәбәтләр үзгәрә башладымы, дир карашлар үзгәрә башладымы, кирәк артык булмаган бәлки мәгълүмат җиткерә башладылармы, гауга тудыра башладылармы. Менә шуңа күрә мин шушы соңгы булган менә еллардан шундый нәтиҗәгә килә башладым. Ничек кенә менә рәхәт итеп яшисең килсә, барыбер нәрсәдә булса китереп чыгарырга торалар. Шуңа менә күңелем тулган чакларым булгач инде мин инде кай вакыт шулай туктап, уйланып торам инде. Нишләтәсең инде? Дөньясы шулдыр инде дип уйлап куясың. Кеше күзендә дибез, бик дөрес, без аны рус телендә публичность дибез. Кигән киемеңнән алып, ясалган тырнагыңа кадәрле
кая караганыңа кадәрле бит барысы да энә күзеннән үтә. Шуңа күрә кайбер яклап аңларга да була халыкны да. Халыкны да Кайбер була. яклап бик гади генә түбәнгә табан төшү, менә бу сораулар, кирәкмәгән тикшеренүләр Миңа хасан күңелне дә кирәкми. төшереп куя. Үземчә Гомумән өстәр- киртәләрсез генә булмагандыр Илдар. Авырлыклар дигәндә узганнарга караганда 15 ел эчендә уза әйткән бит бөекләр, үчең булса эшләп күрсәт, яки инде уңышларың булсын өчен үзеңне бастыра белергә кирәк. Авыр вакыттан дип. Ничек үтелде менә шушылар? Булмагандыр бит җилдән генә килмәгән ул уңышлар, кыенлыклар да булгандыр. Һәр икегез дә әйтә аласыз бу сорауга җавап. Мин нәрсә әйтәсе килә, бүгенге көндә гомумән ниндидер позитив әйбернең негатив әйбере булырга мөмкин, ниндидер плюсның минусы булырга мөмкин. Шул ук социаль челтәрләрнең барлыкка килүе бер яктан уңайлык. Ул интерактив журнал, газет, телевидениене алыштыра. Бик күп мәгълүмат тиз генә карарга була, әлбәттә. Ләкин икенче бар негатив ягы, ничек дигәндә, кайбер кешеләр үз фикерләрен язалар. Әлбәттә, һәрбер кеше үз фикерен язырга мөмкин, ләкин шушы фикерләр ул ниндидер дәрәҗәдә ничек әйтик, кешенең күңеленә тия торган, ниндидер махсус бәлки кирәкмәгән әйберләр язучылар да бар инде. Шуңа күрә аңардан бер нишләп булмый, ул шулай булачак та инде. Ул тормышта авырлыклар була һәм ул авырлыклар кирәк тә кешегә. Ничек дигәндә, авырлыкны үтмичә син рәхәтнең рәхәт икәнен аңламыйсың. Авырлыкны үтмичә син үсмисең, син бер урында таптанасың. Әлбәттә, бу инде бар конкуренциядә булырга тиеш. Монополия гына булырга тиеш түгел. Бер генә кеше булса, шуннан да бер урында таптаныр иде. Халык менә концертка килә икән, аның ул бөтен дөньясын онытып, перезагрузка ясап, менә җиңеләеп, рәхәтләнеп кайтып китә икән. Менә шулдыр инде ул безнең төп эшебез һәм максатыбыз. Бик күпләрне борчыган тагын бер сорауны бер-берсеннән ишеткән бар үземдә. Имеш тә гүзәл, элегрәк сәхнәләрдә моңлы итеп җырлый иде. Элегрәк вакытларда күбрәк җырларын, хәзер күбрәк бии, күбрәк сикерә дигәнен минем кебекләренә бик әйтеп бармыйлар инде. Мин инде Инстаграмда ул кадәрле андый казана торган җирләргә бик кермим. Мин позитиврак якларын, мин халыкның да позитив якларын бик хөрмәт итеп, артистларыбызның, сәнгать кешеләренә дә бик җиңел түгел. Ләкин ул сүзләрне уйлаганда да әсин биеп кара әле дип әйтәсем килә. Бии дә, җырла да һәм гәпләшә торган сүзләр бик күп. Ләкин дә менә бу тәңгәлендә гүзәл үзе нәрсә әйтер икән? Әнә шул күптән күп сорауларга бер гүзәлнең үзен иштек әле. Илдарны аңладык. Мин Шулай. шу хәтлем яратам менә шушындый сүзләрне дә җиткезгән тамашачыларны. Мин гомумән алар бәлки минем концертта булмаган кешеләр шулай язалардыр. Бәлки кемдер булганда кемгәдер күбрәк артык күренгән чак булгандыр инде. Чөнки мин инде беренче ел гына биемим сәхнәдә. Биемим дип әйтәм, чөнки элек шуннан да басып кына тора идем, салмак кына җырлый идем, сүзләрне унытмасам ярар дип кереп китә идем. Шулай итеп, соңрак инде әйтергә кирәк, 15 ел дәврендә без 15 бөтенләй башка төрле программалар бирергә тырыштык. Алар бер вакытта да бер-берсенә ошамаган булырга тиеш иде. Һәм инде менә шушы мәсьәлә безнең алда торгач, кайсыдыр елларда режиссерлар инде менә бу җирдә программа мондый булгач, җыр мондый булгач, менә шушы җырда хәрәкәт кирәк дип әйтеп куя торганнар. Мин инде биючеләр кырында янәшәмдә булгач, үзем белгәнчә бер-ике хәрәкәт алар кебек эшләп куя торган идек. Шуннан соң инде ул безнең тандемга керде алар белән һәм берничә җырны без шуннан да мин тырыштыра идем алар кебек бер-ике җирендә сулыш алып булган җирдә хәрәкәтләнеп куярга. Сәхнәдә җаваплылык тоту гына түгел, сәхнә өчен гомереңне сәнгатькә биргәнсең икән, тыелулар бик күп куелган. Ашауда, яшәүдә, хәмердә, кунакта, кешечә, кешене кылана шунда. Менә бу хакта гүзәл Илдар, ни уйлыйсыз? Без ничек бар шулай яшәйбез? Гомумән бәлки әти-әнидән һәм безнең динебездән килгән тәрбиядер. Без инде яулыклар бәйләп, түбәтүләр киеп, кырынмыйча йөрмәсәк тә, безнең иштә күңелебез, илһамыбыз һәм динебез бар, Аллаһка ышанабыз. Шуңа күрә беренчедән ул Коръәндә язылган әйбер бит инде
нинди дәрәҗәдә эчке күңел белән үтәп барсаң, ул тыелу түгел, ул дөнья халаты, ул синең тормыш халатың, синең эчке дөньяң һәм Мәсәлән, нәрсә эшләргә ярамый дип куелган Илдар Хакимовка Илдар Хакимов үзе. кеше белән мөнәсәбәтләр, начар сүз уйламаска, хәтта әйтү түгел, хәтта уйларга ярамый. Ни өчен дигәндә, ул уйлаган фикерен синең барыбер менә шушы Ходай Тәгаләне иштәһәп күрә ди. Кимендә син 4 сәгать йокларга тиеш инде көнендә, чөнки сиңа концерт бирәсең бар, халык алдына чыгасың бар. Икенчедән тыелу нәрсә, мин 2-3 сәгать концерт алдыннан инде ул без ашамыйбыз. Ансы сүздә юк. 2 сәгать түгел, сәгать 1ләрдә ашасак, кичке сәгать 7дә безнең чыгыш, 1-2 инде. Менә шулар 3тә 4тә ашасаң, авырак була башлый. Менә сәгать 1дән соң сәгать 12гә кадәр 12 сәгать гомумән су белән генә тору була инде. Концертлардан соң Концерттан соң 11дә 12гә ашасың бит инде. Рәхәтләнеп Концерт беткәннән соң. рәхәтләнеп ашаганнарга ашаганнар. Рәхәтләнеп ашау бит инде рәхәтләнеп күренергә тиеш бу. Кайда нәрсә бар? Экранда. Һәм шул вакытта кирип китми булмый, аш-су дигәне инде шул кадәрлек Гүзәлнең постларын карап барам. Аш-су ярады. Ничек шунда вакытта табасың? Әле Мин дип сорап яратам. куясы килә. Әле генә караган идем әле берсен. Дә белен пешереп өлгертәлмисең, булар чүпләп торалар. Чиратка язылганнар. Яраткан ризыкларын өйгә кайтканда, өйгә эләккәндә пешерергә яратасың. Бу хакта чынлап та Гүзәл. Менә сезне генә бүген кыймаклар белән каршы ала алмадым. Ачуланмагыз. Мин үзем бик кунакчыл кеше. Тиз генә килеп керсәләр, берәрсе шундук иң беренче кыймак инде ул. Ансат бит инде ул тиз. Миңа кыймак ясар өчен 7 минут вакыт җитә. Шуңа күрә миңа иң тизеннән башлыйм. Әйдә шул рецептны. Тыңлыйбызмы? 7 минут. Безнең тапшыру беткәнче кыймаклар көйеп бетәчәк әлбәттә. Чөнки табаны караган кеше калмый сез бу якта. Ләкин шулай да истә калдырабыз. Аз генә җылытылган сөт, 1 йомырка, азрак сода төшерәм инде, туз һәм шикәр. Тиз генә бутыйм һәм шундук пешерә башлыйм. Булар тезелеп тә басалар. Булар тезелеп баса, мин күрмим дә үзем алар ашап. Миңа ошады аларның ул Инстаграмда белек ишаклар искә төшә теге әниләр пиштән чыгарып өлгертәлми кайсы исе ки тәмле бит инде. Көтеп Без торып. үзебез гомер буе пиш ашын ашап үскән балалар, чөнки бездә газ юк иде. Әби мәрхүм кәемгә әйтә торган, гомерләр үтер инде шуны әйберне күрмәсбез дип. Шулай булды да, ул бүгенге көндә дә ул мишкә инде мин килсәм инде җылыйсылар килә ул мишне, шул хәтлем сагынам мин аны. Ул миш ашта пешкән һәрбер әйберне мин ничек пешерергә икәнен кичкенән күреп үстем. Шуңа күрә бүгенге көндә манты язаргамы, пилмән тиз генә эшләп алыргамы, бәлеш каз пешерергәме, ул инде ул теге уйлап тора торган эш түгел ул безнең өчен. Ул кирәкле булырга тиеш кунакны кунак итәргә тиеш ризыклар кебек санала. Менә шул мишне сөйләгәндә генә иң кызыклы гына рәхәт вакытларыгыз балачак хатирәләре. Кайсылары бөтенләй онытылмыйча йөрәк түрләрендә саклана. Аннары Илдарда әзер булып торсын. Элек миштә шәңгә дигән бездә шәңгә пешерәләр инде. Менә астына камыр, өстенән бәрәңге салалар да төйлгән бәрәңге. Һәм булай итеп селкеткәч үзенең урынына җаена төшә инде. Читләрен әзрәк. Кара бездә селкетә белмәделәр микән? Бездә перемәч дип кенә табада гына пешкәнен көтеп утыра иде. Кайда ничек әйтәләр, ләкин менә шушы шәңгә иң тәмле ризыкларның берсе. Миш алдында шул янып торган ушак алдына гына табага нитеп кыздырып аласың, шундук пешә ул. Аласың да майлыйсың да тиз генә. Шундук ашап битереп баралар инде. Авыз сулары. Менә шушы селкеткән чагын дөрес Менә селкетмәсәң, шул табаны селкеткән чакта Гүзәл нинди булган бер ике чакта. тыгылмаган җирем юк иде инде, дөресен әйтим. Ашта булса, пешеренергә булса, әйдә мин дә шуны эшләп карыйм әле. Минем һәрвакыт үземнең кул белән эшләп, шуны эшләп карыйсы килә. Гел зур буласы килә минем, тизрәк үсәсе килә. Балачакта мин тыныч бала булганмын. Әкртен генә йөреп, шуннан соң булган уенчыкларны бис үтеп барганмын. Ниндидер Менә аппаратурага якынлашып куят булган. аппаратурага якынлашу, машиналар, ниләре, нишлисең балам, ник дидең? Я смотрю, мин карыйм моны бит дигән менә инде. Шуңа күрә әлбәттә бездә инде миш булды. Бездә шушы миш алдында ипинең әле бер мондый түгәрәк бер калган нине итеп алар, ул каты була иде. Ансы төбен шуны да көтеп тора иде. Бездә без 3 малай. Бездә бит инде кем өлгерерәк, кем җитезрәк бу. Шуңа күрә балачак мизгелләр әлбәттә күңел түрендә сакланып калган. Инде кайсы гына тәңгәлгә килеп теркәлсәк тә бик кызыклы сораулар көтә. Әле яңа гына Инстаграмга тагын кайтабыз. Шунча Гүзәл чыкты, машинага утырган. Машина уйнатабыз дип. Хәзер инде берникадәр
кемнәргәдер бик ошап та бетми, менә пиар диләр инде, әллә инде яңа сүзләр белән әйтәләр, ләкиннәрдә мин аның бит әле сездән генә ишетеп белдем, аның бит уйналышы һәм отылышы, кем аны отканын әйтмәсәк бүген, хайран дөрес булмас, Гүзәл. Мин беренчедән башлыйсым килә, күп тамашачыларыбыз аңламыйлар, Гүзәлнең акчасы күбәйгәндә бөтен кешегә машина өлеше икән дигән Менә сүз шунысы чыгаралар. бигрәк тә кирәк. Менә мин шунда әз генә ассызыклап үтәсем килә, дөреслек кертәсем килә. Бу уенның төп мәсьәләсе, анда бик күп спонсорлар җыелып, менә шушы бүләкне әзерлиләр. Һәм инде алар миңа мөрәҗәгать иткәч, мин шушы уенны үткәрергә аларга ярдәм итәм. Һәм инде әйтергә кирәк, менә шушы уенны үткәргәннән соң бездә анда юк. Менә шушы кеше утырга тиеш. Эй, ялган инде ул диләр. Аны анда беркем күрә алмый. Ул Хәтта Зифа Нагаева да шулай уйлый. компьютер үзе рандомный бер программа дип атап йөртәләр инде аны. Үзе сайлый ул. Аны без күрмибез. Ул сайлый да ул кешене чыгарып кына бирә. Без аны күрәбез санын, һәм соннан ул кеше ничәнче регистрироваться икән, шуннан карап беләләр. Анда кызлар утыралар, анда эшләүчеләр күп, аны шушы уенны үткәрүчеләр. Мин инде тамашачыга җиткерәм бу уенны, һәм инде карыйм, дөрес булсын барысы да яхшы, һәм нәтиҗәләр дөрес тамашачыга барып, шушы бүләкләр тапшырылсын дип әйтәм инде мин. Менә бүгенге көндә мин белдем, безнең машинабызның хуҗасы, хуҗабикәсе дип әйтим, бер апа. Ул безнең Әтнә районыннан булды бугай. Исемен дә белмим, дөресен әйтим. Сөенечләрен күрдем шул хәтлем. Ул гомер буе олы кешеләрне караган, социаль бүлектә эшләгән апам, гомер буе менә шушы безнең улларыбызга ярдәм итешеп яшәгән кеше, Мохтаҗ кешеләргә ярдәм иткән кеше, шушы эштә эшләгән кеше, менә аңа төшкән шушы бәхет. Гомумән, Илдар, Гүзәл, иң кызыклы, иң хәтердә кала торган бүләкләр бик күп булгандыр 15 ел дәврендә. Мин әйтмим, чәчәкләр күп төрле. Менә сарык кебегрәк, мәсәлән, Исияне сары. Ул чынлап булдымы, әллә инде йөрәген әйткәне бирерменәре булды да куйдымы? Шын мәгънәсендә әйтелгән сүзе булды. Ул булды инде минем туган көн концертында, 1 ел элек булган. Ник сарык икән инде ул? Ну, Исия белән шаярышып кына сөйләшкән, мәйтәм, Исия, мәйтәм, әйтә зинһар, не сарык дип әйттең соң син, мәйтәм. Ну, соң кызый ди, нәрсә әйтим инде ди. Олырак булса сыер, ну сыер бүләк итеп булмый, бигрәк зур була бит инде ди. Кичерәге нәрсә, тавык да әллә ничек ди, тавык дип әйтергә. Шуңа күрә сарык дип әйттем инде ди. Ну, дөресен әйткәндә ул әйткән сүзе булды һәм ул аны үтәде. Сарык миңа килеп җитте. Бик тәмле пешергәннәре. Ялганлык аркасында бик якын булган дуслар яки якын кешеләр белән гафу үтәлмәслек аралашулар булып, аерышып китүләр булдымы? Булды. Кызганычка каршы. Еш түгелдер дип ышанасы килә шулай. Еш булмасын иде шул менә. Без Булдымы? бик гади кешеләр, без бик ачылып китәбез. Шуның белән бәлки Ялгышып китәбез, ачылмаска ялгышып кирәктер китәбез, бит. шулайдыр әйе. Без инде өйрәнәбез, яшәргә өйрәнәбез. Ләкин булды инде шундый. Ансында белеп булмый. Кем белән ачылырга да мөмкин, кем белән кирәк тә түгел. Шуңа күрә айыра белергә кирәк инде. Синдәге кагыйдәләр ни хакында сөйләгән Илдар? Әлбәттә тугры булырга, әлбәттә тырыш булырга, әлбәттә үз эшен яратып эшләргә, кешеләргә карата ихтирам булырга. Тугры дигән вакытта гына бер сорауны биреп кыстырып калыйм әле. Бирәсем дә килми минем бу сорауны сезгә карап, ләкин арагызга керүчеләр булмадымы? Шунча еллар арасында бергә яшәгән елларда мәхәббәтне ничектер рәнҗетеп, сезнең зур сөюгезгә кагылулар булмады? Юк, андай җүләрләр булмады. Аллага шөкер, бәлки читтән күренеп торадыр. Ни елата Гүзәлне? Бәлки Илдарны ир-атта да булмый, калмый. Күңел нишкәләнә башлады буга инде теге. Вакыт узган саен соң мин нинди дә булса күңелгә тиярлек җыр ишетсәм дә минем күзгә яшь килә. Баламның нинди дә булса сөенечен ишетсәм дә күзгә яшь килә. Әтиәним берәр юк барга гына яки якыннарым сөенсә дә күзгә яшь килә. Кемнедер кайбер вакытта булмаган әйбердән дә рәхмәт әйтеп миңа мөрәҗәгать итсәләр дә күзгә яшь килә. Кешенең сөенечен күрсәм яшь килә миңа. Мин чөнки шундый нечкә күңелле кеше, менә сезгә сөйләп утырам, үземнең күзгә яшь килә.
И рәхәт Илдар. Мин үземнең бер вакытында ниндидер ситуацияга карата бирешүемне сиздермим. Гел әйтәм, бирешмә, бу нормаль, була, яхшы булачак, борчылма. Үзем генә эштән сыкырган, җылаган чаклар бәлки бардыр. Ни өчен дигәндә, тормышта төрле хәлләр була. Нишлим икән һаман сине оныта алмыйм. Бер ничектә күңелемне юата алмыйм. Нишлим икән кая барыйм, кая китим. Сер йомгагын кемгә генә икән сүтим. Нигә булай булды икән? Нигә генә сөю гөле сулды икән? Кем гаепле синме, минме, мәхәббәтме? Нишләтергә газап булган мәхәббәтне? Кем гаепле синме, минме, мәхәббәтне? Нишләтергә газап булган мәхәббәтне? Фәһим алырын иләр күп сезгә карап, аны сорау итеп, озак итеп җаваплап да көтеп утырырга булыр иде, вакыт чикле булганга гына. Чөнки һәммәсе дә булмаса да күпчелек әйтә, гүзәл кебек үзеңне тотыш сәхнәдә киемнәрне зәвык белән сайлый белүеңнән, дизайнерлары эшли микән, үзенең төсләре шул күңеле белән байыта микән сәхнәләрне, чәчләрен бизәүләре, күбрәк режиссерлар, шулай ук визажистлар эшли микән диләр. Моңа да кыскача җавап белән канәгатьләндерик телевизор караучыларны. Әйе, бүгенге көндә әйтергә кирәк, мин Аллага шөкер, менә үземнең нинди дә булса сәхнәгә чыккан көннән бирле минем үземнең стилем бар. Мин инде һәрвакыт узын күлмәкләр кидем баштан ук. Соңрак кына инде без аны хәрәкәтләнә башлагач, әз генә кыскарак күлмәк теге аякка уралмасын өчен генә эшли башладык. Аны тегүчеләрен белән мин утырып, һәрбер җирен уйлап, тегелешен карап, Үз күз күрүнең белән, үз күзем белән һәрбер материалны сайлап, аңа күпме вакыт киткәнне мин белсәгез. Ләкин мин вакытымны җәрләмим аңа. Чөнки мин тамашачы алдына чыгам. Мин шушы зәвыкны тотарга тиеш дип беләм. Тамашачы килә, карарга, бәя бирергә, шулай киенәсе килсен өчен эшлим мин аны. Нинди дә булса аларга менә булсын, менә шулай Зәвык, зыялылык, тәрбия. Тәрбиялек булсын киемдә дип. Әһәмияткә, тәрбияви әһәмияткә дип әйтәсе килә. Ул күлмәкләрне тектердем инде. Тектермәгән күлмәкләр калмагандыр. Бүгенге көндә кайбер иштәм инде теге хәйтерләр дип әйтәбез низаларны язып куялар. Әй, киенә белмәй. Менә элек киенә белә. Бүгенге ул күлмәкләрне мин инде 15 ел элек кия башлаган идем, киергә өйрәтә башлаган идем. Ул вакытта әле алай берсе дә киенми иде, текмиләр. Бер концертта 7шәр күлмәк алыштырган чакларым да булды. Яшермим, чөнки миңа ул ошый иде, тамашачы хатын-кызларга бик ошый иде, мин аны аңлый идем. Шуңа күрә мин аны күрсәтергә тели идем. Онытмагыз безне дип шул кадәр йөрәкләргә үтеп җырлый торган җырыгызга кавер бирдегез. Конкурс бара. Конкурс бара һәм үзләренең кешеләрен санап караучылар һәрберсе сәләтен күрсәтә. Һәрберсе бер артист. Ничек кенә сайлап алырсыз? Бу хакта да аз гына берничә сүз әйтми. Мөмкин түгел, үзләре тыңлый торганнардыр анда катнашканнар. Әлбәттә, ул безнең җырларыбызны тыңлату, пропагандалау, ишеттерү, җырлату, мин уйлыйм, бу бик позитив күренештер дип. Һәм дә катнашучылар бу конкурска карата игътибар, кызыксыну, бик күп кешеләр күрәләр, ишетәләр, кемдер җырларга өйрәнә, кемдер студияга бара башлый, җырлар яздырып карый. Ул әлбәттә позитив күренеш, шуңа күрә без аны булдырырга булдык, һәм без аны әйтергә кирәк, бик яхшы дәрәҗәдә алып барабыз. Егетләр менә кызлар безнең бик күп кешеләр эшли бу эш белән. Мин уйлыйм, нәтиҗәсе яхшы булыр һәм җиңәргә тиеш кеше җиңер дип. Азы хакында да ишетербез Instagram битләрендә һәм социаль челтәрләрдә. Ни кызганыч, вакыт безне жәлләми шулай, гүзәл Илдар. Инде дә матур сөйләшү булды, инде дә матур аңлашу булды. Кулларымнан кисә, мин сузар идем, сезнең белән әңгәмәләшкән телевизор караучыларыбыз өчен булган бу тапшыруның вакытларын дип әйтәсе килә.
Булдырабыз дигән бик матур сүз җитәкчелек тарафыннан әйтеп, без кабатлыйбыз, бик рәхәт сүз, чынлап та матур сүз, бик җитди сүз, булдырасыз. Мин әйтергән бөекләр тагында булай дип әйткән. Булдырганны эшләп тамамлаганнан соң нишләргә? Яңадан булдыра алмаслыкка тотынырга. Шунда гына бөек җиңүләр, яңа нәтиҗәләр, матур җимешләр бирә. Иҗатыгыз, сәнгатегез гөрләп барсын. Бүгенгедәй инде теләгән максатларыгызга, ниятләрегезгә ирешеп, халыкларыбыз агылып, матур итеп килеп, концертларыгызны карап, хузурланып кайтсыннар да, янә сезгә мөхәббәттә яңа матур җырлар гына көтеп калсыннар дип әйтәсе килә. Беләсезме, хөрмәтле телевизор караучылар, күзгә күз карашып тапшыру ахырына якынлашты. Мин алып баручы Зифа Нагаева бүген үзем рәхәт кунакта булып утырган кебек булдым. Ни өчен шундый матур барыш? Барыш алга китеп барган юлның тизлеген арттыру түгел. Тизлек мөһим түгел. Бу барышның, димәк, юнәлеше дөрес. Барган юлыгызның юнәлеше тагыннарда тагын матур биеклекләргә алып барып сезне ирештерсен. Шатлыклар белән янә телевизор караучыларыбыз белән бергә очрашырга булсын. Уңышлар гына сезгә. Күрешкәнгә кадәр, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз.